سبع طوال أنزلت من ربنا ورتلت، أولهن البقرة طاردة للسحرة، موضوعها النفاق والصوم والطلاق، رتل سطور آل عمران فهي التالي. اقرأ ترى غزوة أحد فيها وحمراء الأسد، ثم اقرأ النساء برأت العذراء، وللفروض قاسمة وللنفاق قاصمة، وبعدهن المائدة بصدق عيسى شاهدة، وفاء بالعقود واحذر من اليهود، وهذه الأنعام من ربنا إنعام، حمدا لرب منعم هدى لدين قيم، الأعراف بعد رددي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد, Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'alaga hamd sana maqtovlar, suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam va ixlos ko'ngil turlarimizdan chiqqan salovat sharifalar bo'lsin. Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'ala shu jiyullarimizni xayrli jiyullardan qilsin. Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'ala shu xayrli so'z, xayrli fikr, xayrli nasihatlar har birimizga nasib eylesin inshaalloh. Amin. Hurmatli Allah qo'noqlar deb indasham, ko'pingiz chunki hojilar, hojiyalar alhamdulillah shular Allohning yurti Ka'batullahni ko'rgan, shunda endi tavoflar qilgan, shunda sajdalar qilgan, shunda duolar qilgan kishilar ham endi Alloh taolaning shu amrlarini o'tavchilar, Allohning qilganlaridan teguvchilar shular deb yarar endi har bir jiyilimizni, har bir shu uchrashuvimizni, shu musulmonlar jiyilini biz odatdagicha Alloh so'zlari Qur'on bilan boshlaymiz. Yarar hurmatli Alloh qo'noqlari, endi aytganimizcha bugun bizning shu 2024-yil hojini natijalar chiqaruv, chunki Allohga shukr, bu yil endi rayonimizdan mana 50 dan ortiq kishi hoj amallari qilib qaytdi. Allohga shukr, bu endi zo'r son rayon uchun shular bilan alhamdulillah. Umuman Tataristonimizdan endi 1800 kvota berilib, shular butunisi ya'ni qo'llanildi. Shular bilan alhamdulillah Rossiyadan 25 ming kishi hoj qildi. Shular bilan umumiy sonlar endi 3 millionga yaqin kishi bu yil hoj qildi, ya'ni butun dunyo bo'yicha. Lekin anda da aytdilar, endi qo'rqitdilar, mendan ortiq kishi vafot bo'lgan, ya'ni kishilar bek ko'p o'lganlar ekan deb. Bu yil anomal issilik bo'ldi. Allohga shukr, bir qizoydi, hatto o'zimizning de qay bir hojiyalarimiz deb aytamiz endi. Yig'ilishlar da bo'ldi, issi suv qabul bo'ldi, shunday ishtiroklar, masalan, o'zimda issi qopdi, anday ishtirokda bo'ldi. Shuna ko'ra boshda aylana, anda ishda aylana butunisi endi bir yil shu Alloh taolaning bir sinovi bo'ldi alhamdulillah. Ham shu sinovlarni o'tib bo'lsa-da, baribir Allohga shukr, o'zimizning yerlarga kira aylanib qayta oldik. Endi Rabbimiz Alloh har bir hojining, hojiyaning qilgan amallarini, ibodatlarini qabul eylesin inshaalloh. Endi har birimizga shu va'da etgan ajr savoblarni Rabbimiz Alloh nasib qilsin inshaalloh. Ham kelasi yillarga da Rabbimiz Alloh shu hoj eshiklarini ochsaydi. Rashtovoyda turga, yillar turgayami? Anda konditsioner bor, bundaroq kelib o'tiribsizmi? Hojiya ayollar konditsionerdan qo'rqmaydi hozir. Shomada eng birinchi bo'la aytibmiz, tartib bo'yicha boshda endi hojilarga, hojiyalarga so'z beribmiz. Alloh bersa, Alloh o'zlarining o'y kechirishlari bilan, Alloh o'zlarining tuyg'ulari bilan inshaalloh o'rtoqlashirlar. Andan endi Alloh bersa biroz natija yasarmiz. Bu yilgi hojiga nechik bo'ldi, ol nindi darslar oldik haliga hojdan ham endi albatta g'adatdagicha har bir munda kelgan qo'na Zamzam suvidan ham endi xurma yemishidan inshaalloh og'iz yetar. Shunga ko'ra eng birinchi endi albatta hojilarga so'z berilgan deganda, mana bu yil Allohga shukr, hojning boshidan oxirina qadar o'zimning bo'lmadashim bo'ldi. Birga bir bo'lmada yashadik. Endi birga namozlarga yurdik, birga G'arafaga chiqib bo'lsin, birga Muzdalifa bo'lsin, birga Mina bo'lsin, jamoratlar butunisi birga. Shular bilan Allohga shukr
Шуңа күрә иң беренче хаҗиларга бирәсе килә, чөнки алар үзләренең инде уй кичерешләрен сөйләп үтәр. Һәм мин инде сүзне бирәм Айдар хаҗига, Аллаһ бирсә, ул инде үзенең шушы фикерләрен әйтеп үтәр. Alhamdulillah Rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, Alloh ta rahmati bilan Alloh taala bu yilni bizga xo'sh amallarni qilgan nasib etdi. Alhamdulillah. Shu izgi o'rinlarga Makka, Madina shaharlarida bularga nasib etdi. Alhamdulillah. Eng birinchi ощущение deb aytibmiz, mana shu yerliklar kaysayi shu yerliklarga tushgach, shu niddir iminlik bilan biz eng birinchi Madina shaharına tushdik. Прямо нигә төшкәч уже шундый иминлек, тынычлык күңелгә, монда Россиядә калган нәрсәләр, Россиядә булган мәшәкатьләр уже бөтенесе дә артта кала. Берсе дә искә төшми. Менә шушы җирлектә гыйбадәт кылып, шу җирлектә шундый иминлек барлык сизелә башлады менә миңа үземә инде хис мәсьәләсендә. Башта без Мәдинә шәһәренә төштек. Анда алхамдулилlah тынычлык, иминлек. Мәдинә шәһәрендә без Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мәчетенә якын тирәдә урнаштык отельгә, һәм дә Аллаһ та рәхмәте белән хәзрәт әйтмешли, 5 вакыт намазга Аллаһ та рәхмәте белән йөрергә насыйп итте Аллаһ Таала. Алхамдулилlah. Һәм дә Аллаһ Таала кабуллардан кылсын, хатага кимчекләрне куллардан кылсын. Һәм дә ул Мәдинә шәһәрендә без 3 көн дәвамында тордык. Аллаһ та рәхмәте белән соңыннан Мәккә шәһәренә кузгалдык. Һәм дә Мәккә шәһәрендә без гомрә гамәлләрен кылдык, хаҗ гамәлләрен. Менә бу гомрә гамәлләрен һәм төп хаҗ гамәлләрен, хаҗ гамәлләрен кылганда миңа нишләптер күңелемә менә кыямәт көне мәсьәләсе килде. Чөнки гомрә кылганда да, төп хаҗ гамәлләрен кылганда да бөтен кеше булсын монда, директор кешеме булсын монда, төп гади эшчән кешеме бөтенесе бергә һәм дә шушы ике сөлге деймісін, сөлге нидә уралган кешеләр әйтик инде менә бөтенебез бер палаткада, бер җирдә ятабыз. Анда төрле кешеләр белән таныштык. Аллаһ та рәхмәте белән бөтенесе төрле яктан килгән ул, төрле менә Россия ягын алып инде без в основном шул Россия кешеләре, Татарстан кешеләре бер тирәдә булдык инде. Аллаһ та рәхмәте белән төрле эшләүчеләр, төрле кешеләр бер гамәл белән килгәннәр. Аллаһ Таала гыйбадәт кылырга, хаҗның гамәлен үтәргә дип. И миңа нәрсәгә шул кыямәт көне искә төште, менә кыямәт көнендә дә без шулай булачакбыз бит инде. Бөтен кеше булсын ул гади кешеме булсын, мани кеше бөтенебез бергә булачакбыз менә шундый дигәндә. И гомрәләр кылганда да анда төрле илләрдән, төрле төбәкләрдән киләләр. Шул мәсьәләләрдә миңа ничектер шулай тоелды, менә үземнең шәхси хисем инде шулай. Һәм дә җәмәгать хаҗ гамәлләре җиңел түгел. Менә минем киңәш буларак әзерләнергә кирәк, күбрәк әзерләнергә кирәк. Менә иншаллах, әгәр дә кире кайтарып булса дигән дә әйтергә ярамый да инде. Кире кайтарып булса, күбрәк әзерләнер идем. Гыйлем мәсьәләсендә, именно әзерлек мәсьәләсендә күбрәк әзерләнер идем инде иншаллах. Һәм дә җиңел сәфәр түгел. Алхамдулилlah, Аллаһ Таала җиңеллеген бирде. Һәм дә монда күп кеше хаҗда булганнар инде. Хаҗда булган кешеләр бәлкем бардыр. Менә аларга шундый киңәш бирәсе килә үземнән инде. Иң беренче барырга ният кылгач, Аллаһ Тааладан иң беренче сорагыз, һәм дә үзегездән дә өлеш кертә башлагыз инде. Күп кенә историялар ишеткән булды, ничек алар хаҗга килгән кешеләр. Алар кемдер ният кылалар, даже условно бер айда 1000 тәңкә куябыз менә хаҗга дип атлалар. Аллаһ Тааладан да җиңеллеген бирә башлый, и сез, хаҗга Аллаһ Таала юлын ачып җибәрә. Һәм дә шушы мәсьәләне чишкәч, икенче мәсьәлә буларак мин тәкъдим кылыр идем туроператорны сайларга. Алхамдулилlah, Аллаһ Таала безгә хәзер шундый зур мөмкинчелек бирде, шундый күп туроператор. Шул мәсьәләгә тоже бик гади карарга тәкъдим итәм. Һәм дә җитәкчене сайларга, иң мөһиме җитәкчене сайларга. Чөнки сез менә бер айга чыгып китәсез, бер айга чыгып киткәндә ул сезнең әмирегез була, менә шул җитәкче. И нинди әмиргә сез үзегезнең нинди тапшырасыз, ул тоже бик мөһим. Алхамдулилlah, безнең Аллаһ та рәхмәте белән хәзрәт булды әмир. Дип әйтик инде, Миради хәзрәт белән инде күптәннән таныш инде. Аллаһ та рәхмәте белән ул минем гаилә корганда да никахны укыды. Шуңа күрә күптәннән без аның белән таныш идек инде. Шуңа күрә хаҗ мәсьәләсе башкач, мин иң беренче мәйтәм Ради хәзрәт белән барам. Аңа язылдым. Иң беренче без икәнмә вариантта барырга тиеш. Анда Аллаһ та рәхмәте белән Ради хәзрәт комфортта барам дигәч,
Elhamdülillah, hayırlısı Hazretten kalmıyoruz muydu? Şuna göre Allah'ta rahmeti bilen biz Katif Hazretini soyladık. Elhamdülillah onun bile bir kanagat. Şunday meseleler buldu. Benim bu yılına elhamdülillah Allah'ta rahmeti bilen bir kup tanışlar vardı, bir kup tuğanlar deyilsiniydi. Hacı gamelin kılara bardılar. Onlar bilen gelinim tede turduk. Onlar söylediler özlerinin jitekçileri turunda nişik ameller kılalar, mide aralaştı, mide bütün nerse boyunca. Şu meselede olganda Hazret görünüp durayındı, opıtı bir kup, opıtı var. Hem de bir de organizovanный деп айтасы келейін, çünkü әмирнің организованный болуы бик яхшы була инде гамәл һәм сәфәрдә инде. Bütün менә бу гамәлләрне кылганда шуңа да менә Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә җиңеллеген дә салгандыр инде. Әгәр дә әмир кеше шулай яхшы итеп организовать итә белгәч, Аллаһ Тәгалә бар җиңеллеген бирә инде, алхамдулилlah. Шуңа күрә кем дә хаҗга бармады әле, аларга менә шундый киңәш bu мәсьәләгә тоже бик җитди карарга, нитеп кенә түгел. Чөнки бу бик җитди мәсьәлә, әмирнең итү, руководительнең. Һәм дә җәмәгать менә мин үзем менә бер атнада булмады әле, әле һаман да кайтмаган шикелле. Минем ощущение, мин менә йоклап кына торам, төш шикелле генә менә монда. Һәм уянам да Мәккә, Мәдинә җирлегендә дип уйлыйм шикелле инде менә. Шундый ощущение әле кайтып җитеп булмый, кирип булмый, эш мәсьәләсендә монда һаман җибәрә алмый. Күңелем һаман шунда. Тәнем монда булса да, шуңа күрә бик тә шундый улы сәфәрләр Аллаһ Тәгалә барчабызга да анда буларга насыйп итсен. Бу елны менә хәзрәт 3 миллион кеше барган, Аллаһ Тәгалә шул барган кешеләрне бөтенсендә хаҗларын кабул итсен. Эшләгән хата ва кимчелекләрне гафу итсен. Аллаһ Тәгалә барчабызны кабул итсен. Кемдә кем әле хаҗга бармаган икән, Аллаһ Тәгалә аларга җиңеллеген биреп, иншаллаһ хаҗ гамәлләрен киләсе елга барырга насыйп итсен, иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Менә шундыйрак кыскача миннән ни. Әгәр дә сорауларыгыз булса, иншаллаһ, аларга әзер. Сораулар ике чиракта юк инде, яки бөтен нәрсә аңлашылса, яки бер нәрсә аңлашылмаса, аңлашылгандыр, шулай бит. Аллаһ рәхмәте булсын. Инде китмә монда гына тор. Шулай безнең бу ел менә шундый бер кызыклы дип әйтәм инде, бик сөйнечле шундый момент булды. Ул да булса бер хаҗиябез инде хаҗга барабыз дигәндә генә, түлибез дигәндә генә бер сынау булды. Рафик килмәндә алда урыннар бар. Әйдә, хаҗига урын бар. Сынау булды, ягъни инде хаҗга барлык акчалары шушы сынауга кирип китте дә, шуннан ярар инде бармаска ризалашты. Ярар бу ел барып булмый дип ризалашты. Ләкин бер көнне Казаннан бер благотворительный фондтан таныш бер егет шалтырата. Хәзрәт, шундый бер акция башладык дия. Бер мохтаҗны хаҗга җибәрү. Шуннан ничектер башта иң беренче килгән сүз, ничек инде мохтаҗны хаҗга? Мохтаҗга бит хаҗ тиеш түгел. Мохтаҗга хаҗ тиеш түгел. Ишәк син дә шулай дип әйтәсең, бөтен кеше шулай дип әйтә. Без инде 80 мең акча җыйдык монда ди. Син дә шулай дип әйтәсең. Шуннан әйдәгез башкачарак эшлибез моны. Менә Аллаһ Тәгалә юлында хезмәт итүче, динне өйрәтүче, дәресләр бирүче, мәдрәсәдә укытучы, шулай бит. Берәр укытучы мөгаллимгә яки мөгаллимәгә бик әйбәт булыр диде. Бик әйбәт булыр. Нәкъ шул вакыт инде үзебезнең бер шушы хаҗга барам дип тә бара алмаган кеше күз оңына килде дә, әйдәгез миндә шундый кеше бар диде. Районда шундый кеше бар. Менә барырга теләге бар иде, шундый сынауга булыкты. Инде бөтен нәрсәсе әзер. Әйдәгез шушы кешене җибәрик дигәч, алар да риза булды. Шуннан Аллаһның рәхмәте, икенче көнне Казанга бардым да, ассоциация предпринимателей мусульман. Аның җитәкчесе бар, Айдар абый Шегимарданов. Шул очрады. Хәзрәт, нинди эшләр, нинди мәсьәләләр? Мин аңа шул мизгелдә берничә проектны шул әйттем дә, әйдә менә монысы диде. Шушы берсе, шушы менә бер мөгаллимәне мәсәлән хаҗга җибәрү. Һәм аларда 150 мең акча җыеп бирделәр, Аллаһның рәхмәте. Шуннан үзебез дә менә монда утыручы, гомрәгә, хаҗга баручы хаҗияләр группага куйдык, шулай бит. Анда инде Рузилә Устай белән дә киңәшеп, бу фикерне әйттек. Аны Рузилә Устай дип тә уйлаганнар инде күп кеше. Ләкин Рузилә Устай түгел. Шуннан Аллаһның рәхмәте, группада да әллә 160-180 мең тирәсе акча җыелды, Аллаһның рәхмәте.
шушы рассылка ясадык да, алхамдулилlah, атна ярым, 2 атна дигәндәме, тулысынча хаҗны түли алдык. Чөнки хаҗиябыз үзе дә үзенең өлешен кертте, әлбәттә инде шактый өлешен үзе кертте менә калганына алхамдулилlah. Шуның белән хаҗ насыйп булды. Һәм ул хаҗиябыз менә Фәнүзә апа Хәмидуллина. Аллаһ рәхмәте булсын. Шушы үзебезнең районнан без аны инде шулай зурлап хаҗга җибәрә алдык. Фәнүзә апа, әйдә берничә сүз хаҗ турында сөйләргә. Ярдәм иткәннәре өчен шуннан да булмас дидем, Радиф хәзрәткә әйтәм, мин чыгам группадан. Фәнүзә апа, насыйп булса барасың ди. Менә мондый шушы вакытта шуннан да Аллаһ Тәгаләгә шын күңел белән ышанып, тәвәккәл итәргә кирәк икән. Бер вакытта да булмас дип әйтәсе дә, уйлыйсы да түгел. Булыр дип шын күңелем белән ышанырга кирәк икән. Аллаһның рәхмәте белән булды. Һәм дә инде кемнәр миңа ярдәм иткәннәр, барча бәндәләренә дә Аллаһ Тәгалә иминлек бирсен, сәламәтлек бирсен, булган малларына хәйрле бәрәкәт бирсен. Аларның гаиләләренә, балаларына, оныкларына, нәселләренә иминлек бирсен Аллаһ Тәгалә. Хош кылган савапларны язсын Аллаһ Тәгалә аларга. Барыгызга да, барыгыз да Аллаһның рәхмәтендә булыгыз. Әйе, әле самолетка утырганчы да ниндидер подводить итмәм микән, үземнең төркемдәшләремне дигән курку да булды. Инде самолетка утыргач, моннан төшереп калдырмаслар, шәт барып җитәрмен дип уйладым инде. Менә Айдар сөйләгәнчә, анда барып төшкәч, ул җирләргә барып төшкәч, бөтенләй икенче мөхит. Инде сез хаҗда булганнар барыгыз да аны аңлыйсыз. Анда нәрсә уйласаң да, шул килеп баса, күңелгә нәрсә сөйләшсәң дә, Радиф хәзрәт инде сүзләрегезне үлчәп сөйләшегез. Нәрсә телегездән нәрсә чыкса, шул кабул була дип. Шундый хәл булды. Без бит инде теге теория буенча беләбез. Минага Зөлхиҗҗәнең 8нче көнендә китәбез дип, кояш чыккач дип инде. Кич белән төштән соң безгә хәбәр бирәләр, бүген кузгалабыз Минага дип. Кызлар инде миннән сораганнар иде, без нишлибез, кая барабыз дип инде. Шул көнне хаҗ гамәлләребезне барыбызга да, бар мөселманнарга да хаҗ гамәлләрен кылырга җиңеллек бер Раббым дип без ясиннәр укып, Коръәннәр укып, шулай бүлмәдәшләрем белән утырдык. Һәм инде үзебез сөйләшәбез. Әле бит теория буенча итәгенә китмәсәк ярар иде, бүген бүлмәләребездә йокласак ярар иде дигән уйда кирде һәрберебезгә. Ул шуннан да шулай булды. Безнең кичке сәгать 11-ләрдә китәсе юк без. Без төнне йокладык бүлмәбездә. Иртә белән кояш чыккач киттек. Ул безнең барыбызга да шулкадәр мөгъҗиза булды инде. Анда мөгъҗизалар бик күп. Сез аны һәрберегез дә беләсез. Иң мөһиме менә Айдар әйтеп киткәнчә, хаҗ кылганда җитәкченең профессиональ булуы дип әйтәм инде. Безнең Радиф хәзрәтебез безне арытмады. Без хаҗ гамәлләребезне дә кылдык. Без ялда иттек, гамәлләребезне дә кылдык. Җигәүдә йөрдек без, но без армадык. Тиешенчә ул ятыгыз, ял итегез. Артык-кыртык исседә йөрмәгез диде. Ул безне туктатып кына торды. Хәлләрегезне саклагыз, көчегезне саклагыз, Алла хаҗ кылырга килдегез сез дип. Без аның сүзен һәрвакыт тыңладык. Безнең төркемдәге ир-атларыбыз безнең чемоданнарны күтәртмәделәр дә. Без утырып тордык, алар безнең чемоданнарны күтәреп, алып, бушатып, кирәк булса, бүлмәләрдән алып төшеп күченгәндә шул кадәр алар ярдәм иттеләр. Төркемебез бик бердәм иде. Менә
Бүген күбесе килә алмады ниндидер сәбәп белән. Һәм инде үземнең бүлмәдәшләрем башка районнан да бар, Казаннан да бар. Аларның да үз мәшәкатьләре, үз сәбәпләре бар инде, Хажга килү сәбәпләре. Без бүлмәдәшләрем белән дә бер-беребезгә бик кирәк идек. Бер-беребезгә ярдәм иттек. Һәм инде менә шунда әйтәсем килә, без беребездә сорамадык, безне менә шул кеше белән кертәл дип. Рәдиф хәзрәтнең менә психолог булуында шуннан аңладык. Ул безне бер-беребезгә кирәк кешеләрне 5 кешене бер бүлмәгә кертте ул безне. Без бер кыз туган, бер анадан тугандай менә шундый тату булып яшәдек. Улы Хаж гамәлләрен кылганда бер бүлмәдәшебез авыртып китте. Аңа инде ире дә киңәш бирде, хәзрәт тә киңәш бирде, отельдә калырга дип. Мин дә отельдә ничә калыйм кызлар сездән башка ди. Мин Минага барам сезнең белән ди. Сезнең белән барам, сезнең белән кайтам ди. Килде обратно Минага. Әле ул Минада без торганда үзебезнең төркемдән безнең икенче палаткага булды. Без башка группа палатасына кирдек. Анда бит инде үзегез беләсез, кая урын бара, була, шунда урнашасың. Аллаһның рәхмәте белән ашаганда, ичкәндә бер урынга җыеладыр та без. Шушы 2 матрасны күтәреп куябыз. Анда бит инде беләсез, 1 метр микән соң инде 1 метр. 50 сантиметр. 50 сантиметр 2 матрасны күтәреп куябыз да шунда утырып чәй ичәбез. Теге төркем кешеләре безне карап тора икән. Соңыннан әйтәләр, бер апа әйтә инде. Шул кадәр кызыгып карап тордым мин сезгә дигән. Шул кадәр ди менә сезнең менә шулай бердән булуыгызга, ди тату булуыгызга шул кадәр ди сөенеп карап тордым ди. Һәм соңыннан мин дә сезнең яңа килеп утырыйм әле ди. Шулай итеп, алар һәрберсе үзенчә. Һәрберсе үзенчә бик күркәм апалар барысы да име. Шулай да менә безнең үзебезнең тотышыбыз аларга икенче төрле менә җылы тәэсир ясады дип әйтәм инде. Менә мәдрәсәдә булганда да инде мин кызларга да әйтәм, башка кызларга да әйтәм, без мөселманнар үз тотышыбыз белән башкаларга үрнәк булыйк дип. Менә шушында күренде дип әйтәм инде мин. Бик тату яшәдек, бик тату тордык. Гамәлләрне кылырга да бергә бара идек. Рәхмәтлемен Аллаһ Тәгаләгә. Һәм инде барча кешеләргә дә кемнәр ярдәм итте миңа. Мин аларга һәр вакыт дугада. Һәм инде безнең җитәкчебез Рәдиф хәзрәткә дә бик рәхмәтемне әйтәсем килә. Шуннан да һәр бер кешесе, төркемдәге кешесе өчен ул борчылып тора. Ул әйтә ул, алай булай булса, мин сезнең өчен борчылмыйм дип. Юк, борчыла ул. Ул аны әйтми генә, но иштән барлык Рәдиф хәзрәт борчыла. Аллаһның рәхмәте булсын барыгызга да. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ рәхмәте булсын. Мен бер сүзне Казан егете эләктергән шулай. Мен инде гадәттәгечә хаҗиларга әйтәм. Сез югалсагыз, бер борчылмагыз, мин сезнең өчен борчылмыйм дип. Менә шул бер сүз инде ул бөтен була бит. Чөнки юлга чыкканда, сәфәргә чыкканда һәрберебез сабыйга әйләнәбез. Чөнки яңа җирлек, шулай бит. Яңа кешеләр, дөн без белмәгән мөхит, шулай бит. Бөтенесе кешене нәрсә бераз куркыта. Ничә яшь булуына карамастан. Ничә яшь булуына карамастан кеше нәрсә эшли, бераз инде куркып, каушап кала. Шуңа күрә иң курыкканы беренчесе югалсам дип курка. Һәм югалгач мине эзлиләр дип борчыла, шулай бит. Шуңа күрә әйтә торганым инде, борчылмагыз, сезне эзләмибез, шулай бит. Ләкин барыбер эзлибез инде, шулай бит. Эзләмибез ни өчен? Иркенне үз җае белән һәр кеше барбер юлында таба, чөнки без урманга бармыйбыз. Без кеше арасына барабыз, анда авызыңны ачып дәшсәң, сиңа ярдәм итәбез дип торалар бөтен кеше, шулай бит. Аллаһка шөкер, хәтта инде анда булганда күңелләр шул кадәр йомшара, күңелләр шул кадәр ачыла, монда кайтуга бер-ике атнада җиргә төшерәләр безне, шулай бит. Әлхәмдүлилләh. Ләкин менә безнең күп булуының, менә күп баруның бөтен теләгебез нәрсә? Бөтенебез хәзер инде шушы җирләрне күргәнбез икән.
Киресенчә шушында кайтып, бүтән кешедә, менә бүтән шушы үзебезнең тирә-юньдә шушы мөхитне булдырырга тырышырга кирәк. Аллаһның рәхмәте булсын, менә иң беренче әйтәсем килә хаҗ турында. Аллаһның рәхмәте булсын һәрберегезгә, кемнәр инде чыгыш ясады, шулай бит кемнең теләге бар, рәхим итеп шулай ук менә үзегезнең уй кичерешләр белән шулай уртаклаша аласыз, яме. Ләкин мин бераз гына нәтиҗә ясап үтәсем килә. Чөнки хаҗ дигәч, Аллаһ субханаһу ва тааля хаҗны безгә фарыз кылды. Ул 5нче багана, шулай бит. Шушы хаҗны кылу һәрберебезнең үстә бурыч. Аллаһ Тәгалә бездән сорамаячак, нинди йортта тордыгыз дип. Аллаһ сорамаячак, нинди машинада йөрдегез дип. Аллаһ сорамаячак, нинди кием кидегез дип. Аллаһ сорамаячак, нинди ризык ашадыгыз дип. Аллаһ сораячак, намазыңны үтәдеңме, уразаңны тоттыңмы, закатыңны чыгардыңмы, һәм хаҗыңны кылдыңмы. Менә бу инде төп безнең үстә бурыч. Шуңа хаҗ мәсьәләсенә килгәндә, хаҗ ул билгеле бер вакытта, бу шушы Зулхиҗа аеның 8нче, 9нче, 10нче, 11нче, 12нче көннәрендә, шулай бит, һәм билгеле бер урында, ул инде шушы Мина үзәнлеге, шулай бит, Муздалифа, Гарафа, Җамарат ташата торган урыннар, шушы урыннарда кылына торган гамәл, гыйбадат, һәм инде әлбәттә таваф, фарыз тавафы, әлбәттә шушыларны кылу ул мөселман өчен бурыч. Шуңа күрә кемнәр инде шушы урыннарга барды, менә монда әйтелде, шулай бит тур оператор сайлау һәм җитәкче сайлау, һәрбер тур оператор һәм һәрбер җитәкче кем булуына карамастан, сезгә шушы урыннарда тиешле булган фарызларны һәм ваҗипләрне үтәтәчәкләр. Ягъни инде монда бару, эләгү, әгәр дә сез ничектер барып эләгәсез икән, сезгә шушы фарыз булган өстегездән фарызларын төшерәчәкләр. Чөнки инде аның фарызлары әлбәттә ихрам мәсәлән, Гарафа, шулай бит таваф, шушы фарызларны үтәү һәм ваҗипләрен өстебездән төшерү, әлбәттә булар бөтенесе безнең инде үтәләчәк. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, быел да барган һәрбер хаҗи шушы фарызны үтәде. Хәтта булды Чистайдан бер абзый, аңа Гарафа көнне операция ясадылар. Без инде Гарафада ирләр дуга кылдык, шулай бит хатын-кызларга әйттеләр микән, аны белмим, ләкин без дуга кылдык, Аллаһ Тәгаләдән шушы абыйга шифа сорап, ул кайтканда безнең самолетта безнең группа белән кайтты, Аллаһның рәхмәте, чөнки без туры иштек. Шушы абзый безне ди Гарафага китерделәр дия, обезболивающийлар казап нитеп Гарафада булган, скорый белән китергәннәр аны, Гарафада торган, әле оныттылар дип уйладым хәтта дия. Мине оныттылар, бугай монда дип уйладым дия. Хәзер авырта башласам нишәрмен дип, бер заман инде кояш байыр алдыннан кире скорыйга тиеп алып киттеләр дә, кояш байганнан соң операция ясадылар дип, күз алдыгызга китерегез. Шушы фарызны барбер аңа үтәткәннәр, ягъни инде анда мин 3 көн дәвамында булдым. 3 көн дәвамында шул бер хирург тыз-быз жүгереп йөрде, мине оперировать иткән хирург, аны башкалары да бар ди, бик күп алар ди. Гел шунда аяк өстендә булды, шушы хаҗиларны тәрбияләү. Анда мин генә түгел, анда йөзләгән, меңләгән кеше ди, шуның бөтенесенә инде алар шушы медицина ярдәме күрсәттеләр ди. Шуңа күрә хаҗ ул сәфәр, сәфәр булгач төрле хәлләр була, үзегез аңлыйсыз, шулай бит. Хәтта Гомар радиллаһу анхуга килеп берәү сорау бирә, нәрсә дия? Бер кеше белән сәүдә эшен башлыйсым килә ди, шулай бит. Син аны яхшы беләсеңме дигәч, яхшы беләм ди. Каян беләсең? Без аның белән бергә намаз укыйбыз ди, шулай бит. Туктале, син аның белән ди сәфәрдә булдыңмы? Син аңа акча биреп тордыңмы? Яки син аның күршесеме ди? Шулай бит. Әгәр дә шушылар үтәлсә, мәсәлән, берәрсе булса да, син аны яхшы беләсең. Бергә намаз уку әле бу кешене нәрсә син белмисең. Шуңа күрә без бергә сәфәрдә дә булдык, шулай бит. Акчада биреп торырга туры килде хаҗияләргә. Һәм инде күршеләрдә булып яшәдек, шулай. Шуңа менә күп нәрсә шушы сәфәрдә берләштерә безне Аллаһ Тәгалә. Хәтта нинди генә турда булуга карамастан, без инде бер туганнар шикеллек. Менә монда утыручы күбегез сезнең белән хаҗда булсак та, гомрәдә булсак та, шулай бит, без сезнең белән туганнар шикеллек, бер гаилә шикеллек. Хәтта монда бөтенегезне менә күрүгә мин бик шат, йөзләрегезне күрүгә бик шат, әлхәмдүлилләһ. Инде монда килгәч ничектер сездә бер төрле балкып чәчәк аткан кешеләр шикеллек, шулай бит. Йөзләр башка, күңел башка, шулай бит. Шушы хатирәләрне искә төшерәбез, әлхәмдүлилләһ. Мәккә урамнарында йөргәннәрне искә төшерәбез, шулай бит, әлхәмдүлилләһ. Куркып булса да, ләкин инде соңыннан һәрберебез ышанычлы,
Инде анда мине белгән кеше дә юк, үзләре чөп китәләр, кайтып керәләр хаҗилар, бер төрле кырмыска ясы, теге балкырты ясы шикелле рюкзакларын, теге сумкаларын асканнар, бер яктан бер якка тыз-быз чабып кына йөриләр. Хәзрәт аяк астында буталмагына, шулай бит. Анда инде үз кешеләр. Шуңа күрә сезнең һәрберегезнең хәзер Мәккәнең кайсы гына ноктасына илтеп куйсаң да, сез Әл-Харамны табасыз, Кәгъбәтулланы, шулай бит. Әлхәмдүлилләһ, инде анда Харам мәчетендә бер яктан бер якка аркылы буйлыга һәрберегез йөри аласыз, әлхәмдүлилләh. Һәм шушы Мәккә җирлеге, менә хаҗилар сезнең тарафтан да әйтелде, ул иминлек җирләре. Ягъни иминлек, шушы урынга баргач, күңелләргә бер төрле иминлек иңә, бер төрле тынычлык, шулай бит. Менә хаҗиларыбыз да бу ел кемдер беренче мәртәбә шушы хисне үзенең күңелендә булдырды. Ягъни анда баргач, мин аны гел әйтә торган идем инде, анда бармаган кеше бик аңлап та бетермидер инде. Гаилә турында да аның кадәр борчылмыйсың, шулай бит. Абзардагы сыер турында да, бәкәйлисе сарык турында да борчылмыйсың, шулай бит. Бөтен дөньяңны онытып йөрисең шикелле, ләкин нәрсә? Ул оныту түгел ул Аллаһ Тәгалә күңелдән борчу хисен ала. Күңелдә борчылу юк. Ни өчен? Чөнки аңлыйсың, син Аллаһ Тәгалә каршында аның әмрен үтисең, ул кушканнарны үтисең, ул нәрсә әйтә, шуны эшлисең, ул тыйганнардан тыеласың, калганы кемнән? Фақат Аллаһ Тәгаләдән. Һәм һәрбер хаҗи һәм хаҗия шушыны чын мәгънәсендә аңлый, күңеле белән төшенә һәм шушы гамәлдә нәрсә? Тырышлык күрсәтә. Чөнки ничә мең километрдан беребез дә кайтып монда нәрсәдер эшли алмаганыбызны бик яхшы аңлыйбыз сезнең. Шулай бит. Шуңа күрә менә күп кенә хаҗилар, хаҗияләр анда баргач шушы хисне үзләрендә булдыралар. Һәм монда кайткач та күбез әле шушы рәхәт хисне тоеп йөрибез, шулай бит. Аллаһка шөкер, күп нәрсә өчен борчылмыйсың, кайгырмыйсың, бөтенесе ничектер бер җайлана, кие килә, җайлана, әкренгә бара шикелле. Шуңа күрә менә бу иминлек, имин җирләрнең бер шушы хисе ул инде һәрберебездә шушы иминлек кайта. Һәм аннан да тыш тагын Мәккә җирләренең шушы җирлектә яшәүчеләрнең кунакчыллыгы. Сез моны бөтенегез тойдыгыз, шулай бит. Кунакчыллык, ягъни нинди зур хикмәт ул. Кая карама су өләшәләр. Безгә бушка бирәләр, без алабыз, шулай бит. Хәтта бер елны, мин инде алдан сезгә әйттем, менә бу ел кылучылар, бер елны Җамараттан кайтканда гостиницага берәү су сатып тора, 1 реал ди. Теге бутылка бар бит, 1 реал. Бу ел сатучыларны күрмәдем мин. 1 реал ди. Хаҗилар кыек карап китәләр бөтенесе. Кая 1 реалга шул суны алыргамы? Кит, булмаганны дип. Ләкин әз генә бардык, 1-300 метр. Хаҗи садака дип өләшә 2-3 бутылка эләктерәләр. Әйе, менә андагы җирлекнең кунакчыллыгы, шулай бит. Андагы гарәпләрнең кунакчыллыгы, алар җимешендә өләшәләр. Алар суны да өләшәләр. Хәтта нәрсә 9 миллион бутылка әзерләгән идек, хаҗга кадәр өләшеп бетердек. Инде хаҗдан соң да шуның кадәр өләшәбез дигән сүзләрне әйттеләр. Хәтта менә 9 миллион дигән сүзен дә әйттеләр. Бутылка су, мин үзем гаҗәпләндем. 9 миллион. Әллә гомуми хаҗга өләштек диләр шунда. Шулай дип аңладым мин. 9 миллион бутылка су. Хәтта инде хаҗлар. Әле аннан тыш күпме зәмзәм, шулай бит. Күпмене үзебез сатып алабыз әле. Карагыз, бу әле садака итеп өләшенгәне генә. Анда безнең ишектән, без чыккан яктан күпме өләшеп торалар. Анда башка яклардан чыкканнарга күпме өләшеп торалар. Күз алдыгызга китерегез. Күпме кешегә су, ризык дисәк, ризык, шулай бит, бөтенесе бар. Ләкин без инде ризык үзебездә, Аллаһка шөкер, чиктән ашкан иде, шулай бит. Бик әйбәт ашадык, бик теге яхшы ашаттылар, Аллаһка шөкер, зарланырлык булмады. Хәтта Райлапа ризык булмады дисә дә, бүлмәләрендә әллә нинди тәмле ризыкларга кадәр пешереп ашатып, аларга инде үзләре пешергәннәр. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең дә килгән кунакларын кунак итә, ягъни монда ризык өчен борчыласы юк. Хәтта юлда барасың, тамак кипте, Раббым Аллаһ, тамам кипте, су эчәсе килә дип, хаҗи дип берәү туктый да машинадан су чыгарып бирә, шулай бит. Кемдер ризык сиңа бирә, шулай бит. Әлхәмдүлилләһ, ул яктан кемдер җиләк җимеш өләшә, кемдер сок өләшә һәм башкалар. Менә андый хикмәтләр, андый кунакчылык бу җирләргә хас. Әйтәсе килә шуны, безнең җирләрдә дә шушы кунакчылык яшәсә иде. Бер-беребез белән үзара шушы кунакчылык, сүз уңайыннан әйтәм, менә һәрберегезгә бүген кемнәр килде, зәмзәм кичкенә генә стакан белән булса да, һәм бер хөрмә җимеше әзерләнгән. Монысы инде кунакчылык, ансын хәзер өләшеп чыгарбыз, Аллаһы бирсә. Һәм шулай ук әлеге җирләрнең юмартлык, карагыз. Ничә миллион хаҗи килүенә карамастан,
Шулай бит, кайчан гына килүенә карамастан, нәрсә, һәр вакыт хаҗиларга юмарт булырга тырышалар. Ничек ярдәм итә алар, шулай ярдәм итәргә тырышалар. Шулай бит. Һәм без дә шушындый әйләндек. Безнең дә күңелләребез йомшарды, шулай бит. Без дә юмарт булырга тырыштык. Без дә садакалар бирергә ашыктык. Без дә курбаннар чалырга ашыктык. Инде Аллаһ Тәала кабул итсен, шулай бит. Без дә шушы изге эштә үзебезнең өлешләребезне нәрсә куярга ашыктык. Чөнки беләбез, бу җирләрдә bir кылган гамәл 100 меңгә тапкырлана. Син 1 реал садака бирәсең икән, Аллаһ Тәгалә сиңа 100 мең итеп кайтара. Иң кимендә. Син инде 10-ны бирәсең икән, шуны тапкырла 10-ны 100 меңгә, 100-ны бирәсең икән, тапкырла 100 меңгә. Карагыз, Аллаһ Тәгалә нинди юмарт һәм бездә шушы Аллаһ Тәгаләнең юмартлык дигән әлбәттә инде сыйфатын алып үзебездә булдырырга тырыштык. Әлбәттә бик нык сабырлык таләп итә. Сабырлык таләп итә. Хәй шулай бит. Сабыр итәсе хаҗилар сабыр дип кенә тордык, шулай бит. Автобус килүгә Күкмарадагы шикеллек йөгереп кирип утырасы килә, шулай бит. Самолет килгәч турып басасы килә. Самолет учып китәргә мөмкин, шулай бит. Хәтта инде алдан кергәннәрне алданрак алып кайтып куя икән дигән сүзләр дә йөрде, шулай бит хаҗилар арасында. Иң беренче керәсе килә самолетка, шулай бит. Иң беренче утырасы килә, ләкин нәрсә? Аллаһ Тәгалә күрсәтте сабырлыкны. Хәтта беләсезме, инде кайтып җиттек дигәндә генә дә күрергә туры килде. Мин иң ахыргы чыктым самолеттан, шунда артта басып торганда кайбер кешеләрнең хәтта хаҗларын югалтканын күрергә туры килде. Самолеттан чыгабыз дип чыгып басканнар иде бөтен кеше уртага. Нәрсә диделәр? Кирделәр дә, аны көбетенегез утырыгыз әле диделәр. Бөтен кеше кире утырыгыз диделәр. Анкета тутырмыйча чыкмыйсыз. Кемдер кычкырды, кемдер сабырсызланды, кемгәдер нәрсәдер ошамады. Шулай бит, хәтта иң ахырга барып бастым да үзем. Һәм әйттем ахырда торыша. Сез иң сабырлар, берүгез генә сабыр итегез. 15-20 минуттан самолетта бер кеше калмаячак дип әйтеп тә карадым, шулай бит. Әлхәмдүлилләһ күбесе тыңладылар. Шуннан да ярты сагать вакыт үтмәде, бөтен кеше анкетада тутырды, бөтен кеше чыкты да, шулай бит. Хәтта монда кайттык, җәмәгать бер атна вакыт үткән инде. Менә иртәгә безнең кайтканга бер атна вакыт. Шулай бит, вакыт үтә, ләкин кемнеңдер хаҗы калды шунда самолетта. Нәрсә өчен? Сабырсызланганы өчен. Сабырсызлыгы өчен. Шуңа күрә хәтта сәфәр вакытында да менә ел сайын бару, менә Айрат хәзрәт монда утыра, алдарга бирмәс, 18нче елда мин иң беренче әле җитәкче булып бардым. Ярый вакытта Айрат хәзрәтләр булды, анда Зөфәр абыйлар, Бәдгатtin абыйлар, ул вакытта инде киңәшергә кешеләр бар иде, әлхәмдүлилләһ. Хәтта мин аэропортта ничек йөрисен дә белмидем ул вакытта. Шулай бит, тиктер бер хәтерлим, баскычны мендек тә, утыргы шушында дим, утырдык. Кайчан самолетча, каян карыйсын да белмим, ничек барасын да белмим. Хәзер инде Аллаһка шөкер, тәҗрибә бар, шулай бит. Так, монда барабыз, утырабыз, самолет килгәч дип инде һәр берсен минутына, секундына кадәр хәзер инде җиңел, әлхәмдүлилләһ, күпмедер тәҗрибә булгач, шуңа күрә хаҗиларга да җиңел. Шулай бит, хаҗиларга да ул вакыттагы безнең сәфәр үзебезгә бер сынау булды, шулай бит, анда зур хикмәт булды инде ул. Аллаһның рәхмәте. Ләкин беренчесе булды. Аллаһка шөкер. Шуңа менә монда да сезнең тарафтан да сабырлык, безнең тарафтан да сабырлык бик кирәк, шулай бит. Чөнки төркемдә күрдегез төрле кеше бар, төрлечә тәэсир итүчеләр бар, шулай бит, төрлечә кабул итүчеләр бар. Шуңа күрә төрле җитәкчеләр бар, төрле хаҗилар бар. Монда хәтта гарәпләр тарафыннан да, мәсәлән, кабул итүдә күрдегез, минем дә ачуның кабарган вакытын күрдегез, шулай бит. Гарәпләрдә чәчеп аттык инде кай вакыт, чөнки оештырулары безгә шамагач, гарәпләрне читкә куеп, менә 4 автобус бер тирә йөрдек без. Чөнки бер самолетта 166 кеше, шушыны аларның оештыруы безгә шау бетмәде. Чөнки алар әйткәнчә эшләсәк, анда асты өскә киләдер. Шуңа күрә хәзер гарәпләр өстеннән дә команда итәргә туры килде инде. Пока өлкәннәре килеп, безнең кулны кысып, "Давай, үзегезгә тапшырабыз, үзегез оештырыгыз" дигәч, аннары инде бөтенегезне җайлап, автобустан төшерү, автобуска утырту, менә дөрес әйттегез, теге Фәнзапа кичке 11дә китәргә тиеш идек, шулай бит. Ләкин оборонаны тоттык, без төн буе йокламадык анда, ләкин хаҗилар йоклады, әлхәмдүлилләһ, шулай бит. Инде иртә җиткәч кенә автобусларны китереп, иртәнге намаздан соң гына әкрен-әкрен аннары хаҗиларыбыз нәрсә, Минага чыгып китте, шулай бит. Ягъни хаҗилар шушылай чыксын өчен 4 җитәкче без холда дежур иттек, мәсәлән, шулай бит. Һәм кайтып киткәндә дә шулай булды. Хаҗиларыбызны борчымасын өчен без инде тегендә гарәп ягыннан мәсәлән шулай оештыручылар бар, ул мәктәп дип атала инде. Алар белән әзрәк теге кара каршы килеп, аларны тыеп торырга туры килде безгә. Шул вакытта әле алай да барбер аэропортка баргач 2 сәгать утырттылар, шулай бит. Менә сабырлык кайда кирәк. Менә сабырлыкны Аллаһ Тәгалә кайда безнең сыны икән, Аллаһның хикмәте.
Мин апайда монда урын бар. Түргәрәк үтәйдә, сүздә бирмен. Әйдә. Менә бу тагын бер сабырлык безгә китереп чыгар нәрсәне сынаулар дигән әйберне. Сынаулар. Сынаулар нәрсә ул? Хаҗдагы сынаулар. Сынауларны без инде үттек, ләкин беләсезме? Авырлыкны күрмичә генә җиңеллекнең кадерен белмисең. Аллаһ Тәала нәрсә ди? Фа инна маал усри юсра. Авырлыктан соң җиңеллек килә. Авырлыкны күрмичә җиңеллекнең кадерен белмисең. Шуңа күрә менә бүген Райлапа да чыгыш ясады, шулай бит. Менә шундыйрак, менә мондыйрак кеше дә бар икән, мондыйрак җитәкче дә бар икән. 18нче елны кайткач, минем турыда әйтсәләр, минем турыда шулай әйтерләр. Бирук Рәдиф белән бара күрмәгез дип. Шулай бит вакытта. Бирук Рәдифкә ярып бара күрмәгез. Чөнки аның тәҗрибәсе юк икән диләр. Шулай бит. Һәр кем белән була торган хәл, менә шушы сынаулар килә. Хаҗиларга быел әлхәмдүлилләh сынаулар булды исселек белән. Исселек белән. Хәтта инде күз алдында менә бер апабыз сөйләшеп торган җирдә йыгылды да китте, шулай бит. Йыгылды да китте, бер сүз әйтеп булмый, мәсәлән. Иссе бергән, берничә әйтеп булмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәала андый сынаулар белән дә сынады. Ләкин мин үзем йыгылган булгач, хаҗиларга әйттем, сипмәгез суның өстенә, нәрсәгә сипәсез? Чөнки автобуска кертеп утырталар, анда кондиционер өрә, шулай бит. Шул суыкта нәрсә? Салкын суык, яулык белән суык күлмәк белән кайтырга кирәк. Шуңа күрә сипмәгез. Кешенең хәле китә, әз генә суык җилләттән, мәсәлән, кеше акылына килә, шулай бит. Безнең табиблар бар иде, әлхәмдүлилләh. Бик яхшы табибларыбыз, башка 3000 хаҗига, мәсәлән, бер турда 3000 хаҗига, әллә 3 табиб диләр шунда, безнең 1200 хаҗига 20 табиб иде, шулай бит, әлхәмдүлилләh. Хәтта инде тәүлек дәвамында дежурда булдылар. Үзем дә укол казаттым, кемдер системада алды, шулай бит. Бу яктан инде Аллаһка шөкер, монда Аллаһ Тәаланың безгә рәхмәте булды. Аннан менә монда без күрдек дуганың көчен. Җәмәгать, күрдек дуганың көчен. Монсы инде төгәлләп әйтәм хәзер, дуганың көчен. Нинди дуга кылсак, Аллаһ Тәгалә кабул итә торды. Нинди дуга белән мөрәҗәгать итсәк, Аллаһ җавап бирә торды. Һәм шуңа күрә менә әйтеп үттегез бүген, шулай бит. Мин кат-кат әйтәм, хаҗилар, бирук шамалап әйтегез. Бирук шамалап эндәшегез. Чөнки сез шушы җирләрдә булдыгыз икән, сезнең дуганы Аллаһ Тәгалә турыдан-туры кабул итә. Хәтта шаярып әйтсәк тә, аның турында менә бер хаҗи миңа килеп әйтте, хәзрәт, син бу урында шаярдың, дөрес әйтмәдең дип. Мин үзем дә тәүбә әйтәм, кара ялгыш әйткәнем бит дип. Шулай бит, шуңа күрә сез дә мине төзәттегез, мин дә сезне төзәттем, Аллаһның рәхмәте булсын. Мин дә кеше, миндә дә гаибләр булгандыр, миндә кимчелекләр булгандыр. Шуңа күрә бөтенегездән кабат бер гафу үтенәм. Аллаһ Тәала кичерсен һәрберебезне, безнең дә кимчелекләрне, сезнең дә кимчелекләрне иншалла. Инде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә шушы сәфәрдә безне күрештергән икән, бергә туганлаштырган икән, иншалла. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ахират сәфәрендә дә күрештерсен, иншалла. Кыямәт көнендә дә бер-беребезнең шушы кылган хаҗлары өчен сөенергә һәм инде җәннәттә дә сөенеп күрешүләрне Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен, иншалла. Һәм менә монда тагын бер сүз яңгырады шундый, үкенеч кала дигән. Үкенеч кала. Тегене эшләп җиткермәдем, моны эшләп җиткермәдем. Шулай бит. Гыйбадәттә үкенеч булырга тиеш. Әгәр дә гыйбадәттә кеше әйтә икән, минем гыйбадәтем камил булды, намазым минем камил дип, шулай бит. Уразам минем җиренә җиткән булды дисә, яки хаҗым минем җиренә, бу дөрес булмый. Намазымның кимчелекләрен ямар өчен без өстәмә сөннәтләр, нәфилләр укыйбыз, шулай бит. Уразаның кимчелекләрен инде ямар өчен өстәмә уразалар тотабыз, шулай бит. Зәкәтнең кимчелекләрен каплар өчен садакалар бирәбез. Һәм хаҗның кимчелекләрен каплар өчен гомрәләр кылабыз. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, хаҗны гомрәне чиратлаштырыгыз диде. Шулай бит. Хаҗны кылдык, Аллаһ кабул итсен. Беренчесе фарыз хаҗ, калганнары нәфил булачак. Калганнары фарыз түгел инде безгә. Ләкин гомрә кылабыз икән, иншалла, шушы гомрәләребез хаҗларыбызның кимчелекләрен капласын. Ләкин гомрәнең шундый бер хикмәте бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, иртәнге намазга килеп, шушы намазны укыган, бу ирләр өчен, хатын-кызларга бүлмәләрендә, шулай бит иләрдә, шушы иртәнге намазны укыганнан соң, шушы урында, мәсәлән, зикр тәсбихләр әйтеп утырсаң, кояш чыгып, сөңге буе күтәрелгәннән соң 2 рәкәгать нәфил намаз укып куйсаң, сиңа тулы гомере кылган әҗр савап диде.
Қарағыз, хәтта шушында қоядыр бармайшы да біз мұны шыялабыз, әгер де мөмкинлегебез юк икән. Әгер де мөмкинлегебез бар икән, гомре кылырга ашыгыз. Мөмкинлегебез бар икән, Аллаһ Тәгалә менә шушы хаҗны инде тулыландырырга, хаҗларыбызны да, ягъни үкенеш калды икән, гомрәгә барып, бу җиргә барасым бар иде, менә монда таваф кыласым калган иде, менә монда дуга кыласым бар иде, мөлтәзәмдә анда, тагын кайдадыр, Караташ янында дип, мәсәлән, Макам Ибраһим артында дип, рәхим итеп инде гомрәләргә Аллаһ Тәгалә юлларны ачык кылсын, ил көннәрне тыныч кылсын, сугыш афәтләрен битерсен. Безнең белән бардылар шулай ук Ысвада ирләре, малайлары вафат булган хаҗилар, хаҗияләрдә кемнеңдер хәзерге көндә баласы шунда. Инде Раббыбыз Аллаһ бу хаҗиләребезгә сабырлык бирсен, иншаалла. Кемнәрнең балалары вафат булган, Аллаһ Тәгалә җәннәттә инде күрештерсен аларны, иншаалла. Амин. Инде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә кемнәрнеке әлеге вакытта шунда исән имин кайтырга насыйп итсен, сугышларны битерсен, иншаалла. Амин. Инде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә ил көннәребезгә тынычлык, иминлек насыйп иләсен. Тагын бер хаҗиябыз белән таныштырасым килә. Быел безнең нәзарәтебез тарафыннан нурлы Рамазан дип, Рамазан айында бәйге игълан ителде, шулай бит. Һәм шушы бәйгедә нәрсә эшләргә иде? Рамазан айына һәр кеше үзенең йортын, кибетен манда, мәчетне бизиләрдә, шушы бизәлешне инде видео яки фото сурәткә төшереп, нәзарәткә юллыйлар, һәм анда комиссия сайлап ала да бер кешегә хаҗ, шушы кем беренче урын ала, шуңа инде хаҗ бүләк итәләр. Безнең узган ел дип әйтәбез инде, Туйынбаш авылында бер гаилә янды, шулай бит, күп балалы гаилә, һәм шушы гаиләгә безнең Мөэмин апабыз инде үзенең йортын, шулай бит, Аллаһ ризалыгы өчен яшәп торырга дип бирде, һәм шушы гаилә Аллаһның рәхмәте, Мөэмин апаның теләген белеп, шулай бит, аның хаҗга барырга теләген белеп, үзләре шушы йортны бизәделәр, тырыштылар, видеоларын, фотоларын шушы бәйгегә җибәреп, Аллаһның рәхмәте белән инде аларга шушы республика күләм ифтар көнендә сертификат тапшырылды, шулай бит, әлхәмдүлиллаһ. Һәм Мөэмин апа инде быел шушы бәйгенең җиңүчесе буларак безнең белән бергә хаҗ гамәле кылып кайтты, шулай бит, әлхәмдүлиллаһ. Инде Мөэмин апа беренче сүз әйләгез сезгә дә. Аллаһ Тәгаләнең мөҗизасына әйтеп бетергесез шөкер инде. Ул хаҗга баргач бигрәк тә адам сайын үзенең мөҗизасын күрсәтеп тора, бер генә нәрсә уйсын китереп чыгара. Ой, су эчәсе килә дисәң, су китереп торалар. Автобуска соңга калмабыз микән дисәң, шуларда чыгып өлгереп утырабыз. Аллаһ Тәгаләнең мөҗизасы инде. Әлхәмдүлиллаһ. Аларда исән сау үйләренә чыгып, исән сау үз балаларын үзләре тигезлек белән шунда үстереп, игелекләрен күрергә насыйп булсын. Рәхмәт барыгызга да бик булыштыгыз. Барчагызга бик рәхмәтлемен барыгызга да. Җан күңелдән рәхмәт итәм. Туйынбашлар безнең шактыйбыз, шулай бит, башка керәк туйынбашлар, Мөэмин апаны калдырмагандар, егетләр, кызлар, Аллаһның рәхмәте булсын. Бик рәхмәтлемен инде барчагызга. Амин, амин, Аллаһ рәхмәте булсын, я Аллаһ разы булсын. Җәмәгать, безнең тагын бер кунагыбыз бар бүген инде, ул шулай ук быел хаҗи. Безнең шушы хаҗ гамәлләрен оештыруда бик зур өлешен керткән кешебез бар. Мин аны искә алмыйча булдыра алмыйм. Мин ел сайын, барган сайын, хаҗда булсын, гомрәдә булсын, һәр вакыт аның өчен дуга кылам. Ул безнең Рузилә абыстайыбыз. Чөнки шушы хаҗны оештыра башлаганда иң беренче аның белән киңәшеп, аның белән фикерләшеп, ул хуплап алып, шушы эшне күтәреп җибәрде. Бүген инде арып торам дип менә килмәде диде, шулай бит. Ләкин улы Абдулгалим бүген монда, Аллаһка шөкер. Ул инде быел шулай ук хаҗи булды. Башка тур оператор белән барса да, шулай ук җитәкче булып барды. Аның белән инде Мәккәдә дә күрештек. Ул үзе Ар-Рияд шәһәрендә укыган. Әлхәмдүлиллаһ, шуңа күрә аңа да берничә сүз. Бисмиллаһ. Алхамдулиллаһ. Вассалату вассаламу аля расулиллаһ. Аллаһка мактаулар булсын. Хәмд сәнәләребез. Пәйгамбәребезгә салават шәрифләребез булса иде. Җумгат кичә керә.
иншалла акшамдан соң. Инде жума көн салаватлар күбрәк әйтегез диде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Бик күңелле сезнең белән шулай утырып хаҗ сәфәрләрен сөйләшергә, искә төшерергә. Бүген менә җәмәгать 27 Зулхиҗҗа битеп килә. Көне битеп киләме? Димәк, әле без буквально 10 көн дигәндәй, 2 атна дигәндәй леккәнә шушы изге җирләрдә булдык. Һәм хаҗ дип әйткән вакытта, менә хәзер бүгенге көндә кем хаҗга барып кайтты, һәм хаҗга мәсәлән барга җыена. Яңадан да Кур'ан Кәримне ачып, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям сүннәтенә бер карап, тагын бер күз салыгыз әле. Менә хәзер ул аятлар ничек яңгырый микән безнең күңелләребездә. Без хаҗ кылып кайттык. Без аны вакыйгый рәвештә теге үз күңелләребез белән, үз күзе белән, үз тәнебез белән йөреп чыктык, әйме? Нәхаядан хаҗ аятларны укып карагыз. Бакара сүрәсендә 196 аяттан башлана хаҗ аятлары. Һәм безнең инде Кур'ан Кәримдә хаҗ сүрәсе бар. Бер галимнән сорадылар. Нәрсә ул хаҗ? Кыскача гына бер тәфсирләп бирегез әле мөмкин булса. Зур бер галимнәр. Ул галим шулай дип җавап бирде. Хаҗ ул очрашу. Хаҗ ул очрашу. Менә сорау туа кем белән? Без бәндәләр, Аллаһ субханаху ва тааля куллары, Аллаһ Тәгалә белән очрашуга бардык шунда. Адәм баласы әгәр иманлы икән, ягъни күңел иманда икән, Аллаһ субханаху ва тааляга безне бар кылучысы Раббыбызга гел күңеле ашкына. Ул менә намаз укыганда кайбер вакыт күңел ачылып китә бит инде. Ураза тотканда, менә ифтар алдыннан менә шулай. Таравих намазларыбызда. Күңел Аллаһ субханаху ва тааляга яна каядан кайтасы килә. Һәм ул иң бөек очрашу кыямәт көндә генә булачак, ахирәттә генә булачак ул. Һәм Аллаһ субханаху ва тааля мәрхәмәтле, рәхимле үз кулларына бәндәләрем шул хәтле минем белән очрашасылары килә дип, безгә бу дөньяда да бер очрашу билгеләп куйды. Ягъни без ахирәттә Аллаһ Тәгалә белән очрашырбыз. Раббыбыз белән, тәрбиячебез белән, безне тәрбияләп бу дөньяда яшәткән Аллаһ субханаху ва тааля белән очрашачакбыз. Ләкин бәндәләрнең күңелләре шул хәтле монда тула. Бу дөньяда моны таба алмагач, Аллаһ субханаху ва тааля шушы хаҗ гамәлен безгә башкарды. Һәм шул галим әйтә ки, менә ничә очрашу соң. Сез карагыз әле хаҗ сүрәсе нәрсә белән башлана. Менә әгәр сүрәләрнең исемнәренә карасак, Кур'ан Кәримдә менә Хатыннар сүрәсе бар, Ан-Ниса. Аллаһ субханаху ва тааля беренче аятында әйтә: "Эй бәндәләрем, эй кешеләрем, Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз. Ул сезне бар кылды, ирләр белән хатыннар итеп." Хатыннар турында сүз әйтеп китте. Менә хаҗ сүрәсендә син беренче аятында хаҗ турында бернәрсә күрә алмыйсың. Укысан, анда хаҗ турында әйтелмәгән. Анда әйтелгән кыямәт көне турында. Ягъни, эй кешеләр, Аллаһ субханаху ва таалядан куркыгыз, тәкъвалы булыгыз. Дөрестлектә кыямәт көне хак һәм ул зур тетрәү булачак дип беренче аятта шуның белән башлана. Хаҗ сүрәсенең. Димәк, хаҗ ул Аллаһ субханаху ва тааля белән очрашу. Әгәр без шуны аңлап кала алсак, хасрау бирәбез. Без Аллаһ Тәгалә белән анда очраштыкмы, юкмы? Ягъни бу ничек була соң? Күңелләребез ачылдымы, юкмы менә шушы Аллаһ субханаху ва тааляга дуа кылуда, ялваруда, зикирдә. Шушылар бит инде Аллаһ субхана тааля тарафыннан куелган, пәйгамбәрбез күрсәтелгән, теге шушы дини рәвештә башкара торган обряды дип әйтелә, хаҗ гамәлләре. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Дөрестлектә ди, таваф булсынмы,
Менә таваф кылдык бит анда. Күпме тавафлар кылдык Аллаһның рәхмәте белән Кәгъбә янында име. Сафа белән Марва арасында йөрү булсынмы? Сафа Марва арасында йөрдек, җәмәгать. Тиешле җирдә ирләр йөгереп йөрде бит инде, шулай бит инде. Дугалар кылдык Сафа Марвада. Таш ату булсынмы? Барысы да Аллаһ субханаху ва тааляны зикр итү өчен куелган ди. Яни максаты бар, хаҗның максаты бар, хикмәте бар. Аллаһ субханаху ва тааляны күбрәк зикр итегез дип Аллаһ Тәала кат-кат шушы Бакара сүрәсендә хаҗ аятларында әйтеп китә. Менә әгәр шунарга бер ихтибар итсәгеме, шуннан аңлашылып кала. Ничә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мисалга Сафада зак дуга кылды. Анары Мәрвәдә зак дуга кылды. Гарафәдә дугалар кылды. Анары кая тагын? Дуга кабул була торган урыны, вакыты кая җәмәгать тагын? Мультазам таваф, ладно. Тагын. Кайда? Менә Гарафәдән соң. Муздалифәдә. Абу Ханифа мәзһәбе буенча име? Муздалифәдә кич куну ваҗиб дип әйтелгән. Һәм иртә белән иртәнге намаз укып, дугада торып, кояш чыкканчы рәхәтле чыгып китү ди, иртәрәк чыгып китмәү ди ваҗиб ди. Кайбер кешеләр теге иртәнге намаз укыйды, шалт итеп чыгып китәләр Муздалифәдән. Тизрәк теге, әле теге ызыгы-мызыгы башлангач. Абу Ханифа мәзһәбе буенча ваҗиб калу. Ни өчен? Чөнки пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шунда зак итеп дуга кылды икән. Яни дуга кабул була торган вакытлар бар, урыннар бар. Һәм без анарга менә шушы ихтибар иткән булсак, ул хаҗ дигән әйбер теге икенче төрлерәк күренәчәк ул. Икенче төрле бер нәрсә сиңа күренәчәк, ачылачак. Без анда күп йөрибез, алҗыйбыз, арыйбыз. То есть физический әйберләр анда күп бар. Һәм кайбер хаҗилар монарга әзер булмыйча, то есть рухи яктан, физик яктан арый башлагач, кайткач әйтә, күп йөрдек, алҗыдык, иссе булды анда, булай булды, тегеләй булды дип зарлану, үзен зарлану күрсәтә. Менә Аллаһ Тәала нинди нигъмәт биргәнен күрә алмады дигән сүз. Һәм бу дөньяда да шулай. Без күп вакытта нәрсә? Шушы дөнья нине әссенә без дөнья нисенә, әссенә бездә юксынабыз и зарланабыз. То есть шөкер итү бездә әс. Менә бу хаҗда инде әлхәмдүлилләһ быел Аллаһның рәхмәте белән шул хәтле рәхәт җиңел хаҗ кылдык. Шул хәтле яхшы оештырылган иде. Ләкин Аллаһ Тәала сынаусыз калдырмый. Башка турфирма белән инде бүгенге көндә бит мин инде Башкортстанда хезмәт итәм, Уфа шәһәрендә. Без анда туроператор башка, ләкин ничек кына булмасын, Муздалифәдә без күрешәбез, очрашабыз. Менә Муздалифәдән чыгып киткәндә, җәү дип кузгалырга ниятләп киттек группа белән. И бер җирдә Зөфәр хәзрәт Мөхәммәдия мәдрәсәсенең укытучысы, җитәкче булып, думыртылар белән кем? Зөлфәт хәзрәт. Ул бит озын күренә бит, ул сразу битеме. Әле теге думыртының ниләре, рюкзакларда сразу күренә. Шолт итеп бер җирдә кушылып киттек. Кушылдык нәрсәдә җәмәгать? Җәү чыгып китер өчен юлга баскычтан менәргә кирәк икән. Вот шунда без Аллаһның рәхмәте белән бер зәхмәт күрдек. Вроде хаҗ менә теге мойсымак бара инде, рәхәт теге, ошау да бар. Гарафәләр дә әйбәт, иссәң дә шулай. Ну барсы да тәртип белән. Шунда бер вакыт башландымы кыямәт? Мен әйтәм, Аллаһ Тәала инде шунда күрәсе кешеләргә инде шушы сынауны күрсәтә. Хаҗилар карыйлар Зөлфәткә. Минем хаҗилар миңа карыйлар. Әллә беренче чыгып китик микән? Без кысылдык, все. Кысылдык. Баскычка кирип китәргә баскыч мен хәтлеме? Кеше мен хәтле. Шунда кеше һаман агыла тора, һаман кеше мен шушы баскычтан чыгып китәргә тора. Баскыч башында нидер бер авырлык бар. Аллаһның рәхмәте белән. Без шушы баскычка мендек ярар. Думыртыларда хаҗилар менде. Ләкин шунда үземә әйтеп куйдым. Аллаһ Тәала безне сынаусыз калдырмый. Димәк, шунда безне сыната. Менә хәзрәт әйтте бит,
Самолетта менә килеп җиткәндә генә Аллаһ Тәгалә шунда ук сыната. Безнең автобусның группа иде, автобус белән кайтабыз ярты юл, нәме? Аллаһ Тәгалә шушы кайтканда гына сыната бит. Аллаһның рәхмәте белән. Шайтан янда гына йөри. Вроде хаҗи, вроде ихрамда, вроде изге ният белән йөрисен, нәме? Юк, шайтан арага кирип име? Хаҗыңның савабын якимитергә тырыша, я бөтенләй сине хаҗсыз кайтсын дип тырышып ята. Ул бит теге Рамазан ай түгел бит. Теге зур шайтанна богауда дип әйтелмәгән бит анда. Димәк, анда йөри. Әйе, Гарафа көнендә ин мискин хәлдә булып кала ул, кашан мәшушында нәрсә? Аллаһ Субхану Тәгалә үз бәндәләрен гафу итә. Аллаһның куллары Аллаһ Тәгалә ялварып дуга сорыйлар. Ләкин бер мизгелгә дә калдырмый. Шулай итеп теге бер яктан без сыналабыз да, икенче яктан шушы үзенең шушы рухи күңелеңне югалтмау кирәк хаҗда. Теге яндагы кешеләр бөтенесе сиңа сынау. Яндагы кешеләр бөтенесе сынау. Халкы ошамый, кыяфәте ошамый, бурылышы ошамый, тегесе ошамый. Ошамаган, без бит инде өйгә кайтканда үзебезнең хуҗалык бар. Үзебезнең хуҗалыкта үзебезгә хуҗабыз. Шулай бит, татар халкы айрымча үз-үзенә хуҗа баш булырга ярата инде. Менә шунда хаҗда безне бер группага җыеп куялар име? Бер булып йөрибез, шунда күңелебез нитә башлый. Теге тәкәбберләнеп, нидер бер, әйтик мәсәлән, тискәрәй берләр чыгара башлый. Менә шуларны аңлап калып ала алсак име? Ул вакытта безнең хаҗларыбыз башкача уза. Аллаһ Тәгалә иншалла шушы быел кылган хаҗларыбызны кабуллардан әләсен. Нинди генә бер кимчелек булган булса, шушы кимчелекләрне Аллаһ Тәгалә гафу итсен. Инде Аллаһның рәхмәте белән шушы хаҗларның фарызларын, ваҗипларын, сөннәтен үтәп, кыямәт көнендә дә шушы иншалла әҗр савабын күрергә насыйп итсә иде. Чөнки яңадан да кабатлыйм, хаҗ ул очрашу. Менә шушы дөньяда ничек Аллаһ Тәгалә белән очраштык, нәкъ кыямәт көнендә тагын да авыррак, тагын да теге мөхтәбәр, тагын да теге зуррак бер очрашуга дучар булабыз. Телибезме, теләмибезме? Монда без өйгә кайтып китәбез инде хаҗдан соң. Теге кайтабыз өйгә, теге рәхәт, күңел булды теге. Әлхәмдүлилләһ, кайтып җиттек. Әйе. Гарәп илләре теге гарәпләргә булсын дип кайбер кеше әйтеп китә инде. Кайбер кешенең күңеле анда кала инде. Ләкин кыямәт көндә без яңадан үзебезне яши торган йортка кайта алмыйбыз, җәмәгать. Үзебезнең йортка яңадан кире кайту юк. Анда я җәннәт, я җәһәннәм. Менә ул җәннәт, җәһәннәм юлы дип әйтелгән вакытта, менә мондагы дөньяда сынауга карап, шушы хаҗда очрашуга карап та билгеләнә. Бәя шундай бирелә, Аллаһ Тәгалә каршында. Шунара күрә теге мин хаҗга бардым, мин бүгенге көндә хаҗи булдым дип, я хаҗия булдым дип, анда хаҗул акбар дип йөрсәң, я хаҗия акбар дип йөрсәң, Аллаһ Тәгалә каршында кем буласың микән? Онсы Аллаһ Тәгалә генә белә. Шушыны уйларга кирәк, шуны фикерләргә кирәк. Хаҗга ел сайын чыгарга була. Аллаһның рәхмәте белән җиңеләйде ул эшеме? Элек андый җиңеллек юк иде. Теге безнең яктан хаҗга чыгып китсәләр, ул 6 ай йөрделәр, әмма нәрсәгенә нинди генә бер зәхмәт күрмәделәр. Бүген җиңел, әлхәмдүлилләһ. Кулында акча бар икән, менә самолетный турда бар, автобусный туры бар, рәхәтләнеп бар. Теге кеше ялга да йөри дигән шикеллерәк, теге җылы якларга, Турциягә, Таиландларга, ниләргә, менә мусульман кеше өчен менә бүгенге көндә теге менә шундый ял итү, теге хаҗга барып кайту, я гомрәгә барып кайту, шундый әйләнеп бара. Ләкин без аны мәгънәсенә карарга тиешбез. Менә төп ният нәрсә өчен? Төп нәрсә өчен ясадык аны? Нәрсә өчен бардык дип, ниятләребезне менә шушында теге хаҗ башланганчы хәтле төзәтеп алырга кирәк иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Ва лиллаһи аля-ннаси хаҗҗул байти ман истата алейхи сабила." Аллаһ ризалыгы өчен хаҗыгызны кылыгыз ди. Аллаһ өчен ул хаҗ фарыз булды кешеләргә ди. Кемнең юлга җае бар икән, мөмкинчелеге бар. Шунара күрә, иншалла, яңадан да безгә бу хаҗларга Аллаһ Тәгалә чыгарга, барырга насыйп итсен.
иншалла. Кат-кат хаҗлар кылырга, кат-кат гомрәләр кылырга насыйп итсен. Һәм кабуллардан әйләсен иншалла. Ва саллаллаху аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ рәхмәте булсын, Аллаһ кабул итсен. Җәмәгать менә һәрбер шушында килгән кунакка инде зәмзәм суы таратылды, шулай бит. Җимешләр бирелде иншалла. Бу инде бераз хаҗны Мәккәне искә алу өчен зәмзәм суы инде басып ишелә. Тагын сүз әйтергә теләгән кешеләр калмадымы? Что әйтмисеңме? Туйын башларсың менә. Так, дуа кылырга идегез. Дуа кылыйк. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ва салату ва саламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахби аҗмаин. Я Раббыбыз Аллаһ, инде һәр барчаларыбызга шушында килергә насыйп әйләдең. Я Раббыбыз Аллаһ, күңелләребездә булган, Мәккәгә булган, Кәгъбәтуллаһка булган, үзеңә карата булган, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга карата булган мәхәббәтләрне тагын бер кат кузгалтырга, шушында безгә күрешергә, очрашырга, хатирәләрен искә алырга насыйп иттең. Я Раббыбыз, безне шушы дөньяда күрештергән, очраштырган шикелле үзеңнең җәннәтеңдә күрештер. Җәннәт нигъмәтләре белән нигъмәтлә, шушы дөньяда безне зәмзәм сулары белән, хөрмә җимешләр белән нигъмәтләгән шикелле, Я Раббыбыз Аллаһ, җәннәт нигъмәтләре белән безне нигъмәтләндер. Инде Я Раббыбыз Аллаһ, һәр барчаларыбызга шушы дөньяда үзең риза булырдай, үзең кабул итәрдәй гамәлләр кылып яшәп, ахирәттә дә үзеңнең җәннәтеңдә, Фирдәүс а'ла җәннәтендә Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламның күршеләре булып, әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз, бала онык-оныкчыкларыбыз белән барлык хаҗи-хаҗияләргә, Я Раббыбыз, гомрәдәшләребезгә, һәр барчаларыбызга бергә күрешергә, очрашырга, анда да Я Раббыбыз Аллаһ шулай шатланып сөенергә безгә насыйп кыл. Аллаһумма раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасаната ва қина азабан-нар би рахматика я архамар рахимин. Амин. Аллаһу акбар. Җәмәгать 1 минут вакыт дуа кылып, зәмзәм сулары эчәргә, аннары җайлап кына инде һәр кеше намазга юлларын алабыз иншалла.